Hayırlı kеш Müslim televizyonunda yanılıklar çağrılışı bugün sizinle minrem ile selam ve selamlayayım. Uzı barış atının mühim vakıgaları turunda kıskaça. Dersler başlandı. Müslim liseyinde yeni okul yılının birinci oşak dersi öttü. Yerminke gürledi. Müslimler birinci kızgı yerminkege jayıldı. Adi neticeli hem korkunçsuz. Uzak hastahanada sezonlu ağrılarga karşı vaksinasiya bara. Hazır şuşa hem başka vakıgalar hakkında tolarak Monopoliyaga karşı Federal Hizmetinin Tatarstan Respublikası boyunca idaresi öz işçiliginin maksatları hem borçların anlatı için şaralar kompleksi işledi. İsimlikte munisipal rayonlarga şap halk bilen uçraşı kibik şaralar var. Şuşa maksat bilen idare yetekçisi orunbasarı Almas Yafizov Müslimge keldi. Onun iş seferi turunda haberçiler biz reportajında. Monopoliyaga karşı federal hizmet öz işçiligin halkka, biznes vakillerine, yerli idare organlarına tağında yakınaytı maksatında rayonlarga çıga. Orunlardagı munda uçraşular devlet organları işçiligi turunda maglumat taratu, birçigan sorularga birgelep cevap tabu için bik kerek. Наша цель визита – это ознакомление с деятельностью антимонопольной службы, проведение открытого урока среди учащихся старших классов для того, чтобы рассказать им, чем занимается антимонопольная служба, что она делает, что контролирует, для того, чтобы они знали. Это проводится в рамках уроков обществознания, правоведения. Müslimde uzgan işlikli sefer rayon başlığı bilen şuraşudan başlandı. Konaklar Müslim liseyinin okutu kabinetleri bilen tanışkaş, yugarı sinif okuşuları için açık ders ötkerdi. На уроках обществознания мы учим детей, как жить. Мы проходим такие темы, которые касаются непосредственной жизни. И это относится как к антимонопольной политике, как к антикоррупционной политике. Мы знакомим ребят с законом. И данные встречи нам очень полезны. Бүгінгі ұшырашу бізге бүгін бик көп файдалы мәгълүмат берді. Тормыштан алынган кызыклы мисаллар аша біз ниндилик оқырга ярый, ниндине ярамый икәнен белдек. Гражданлар белән очрашу хакимият бинасында оештырылды. Соңыннан идара хезмәткәрләре Август Муслим ашлык кабул итү предприятиесендә эш барышы белән таныштылар. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Rayonubuz agrariялары урып җыйну төгәлләсәләр дә кырларда эш дәвам итә әле. Агрофирма хезмәтчәннәре рапс культурасын җыюда хезмәт куя. Намус агрофирмасында исә татлы тамыразык чөгендер җыю эшенә керештеләр. Теманы коллегам Фәрида Гайнетдинова дәвам итә. Намус агрофирмасы 10 елга якын шикәр чөгендерү үстерү белән шөгыльләнә. Һәр ел сайын алар олы мәйданнарда татлы тамыразык үстерәләр. Безнең районда Намус агрофирмасында шикәр чөгендере 1873 гектар мәйданда үстерелде. Бүгенге көндә инде уборка эшләре дәвам итә. 580 гектар мәйданда чөгендер җыеп алынды. Гектар биреме уртача 330 центнер тәшкил итә инде. Шуңа инде без быел алданрак та керештек. Башка елларда без 15 сентябрьдә гына керешә идек. Басуда эш комбайн эшли. Иемнәргә җыелган тамыразык Зей шикәр заводына озатыла. Чөгендер алу өчен һава торышының бер төрле булуы хуплана. Шуңа күрә дә кояшлы кыр көннәрнең һәр минутын югалтмыйча кадерен белеп, эшне тизрәк төгәлләү өчен тырышып эшлиләр намуслылар. Шулай ук районыбыз механизаторлары көзгө чәчүне дә уңышлы төгәлләп киләләр. Безнең район буенча быел 19 000 гектарда планлаштырылган иде. Безнең узган ел 13 000 гектар булса, быел 6 000 гектарга план артты. Бүгенге көндә инде 15 000 гектарда бу эшләр башкарылган. Безнең инде план куелган 10 сентябрьгә чәчеп бетергә. Соңгы елларда күзәтелүче корылык аграрийларга мул уңышлауда кыенлыклар тудырды. Күзен чәчеп калдырылган чәчүлекләр корылыкка бирешми, аны җиңел кичерә диләр белгечләр. Быел салынган нигез нәтиҗәле булып, аграрийларыбыз киләсе елга да яхшы уңыш үстерерләр дигән теләктә калабыз. Фәрида Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Авыл хуҗалыклары җыйган уңышларын гадәттә ярминкәләрдә район халкына тәкъдим итә ала. Мондый төр ярминкәләрне халык аеруча түземсезлек белән көтеп ала. Узган атнада беренче көзге ярминкә узды. Җирлегебез халкына тәкъдим ителгән продукция гадәттә ишә мулдан иде. Ярминкәгә нәтиҗә киләсе сюжетта. Ярминкәгә көне дә кояшлы һәм җылы булды. Җәйнең соңгы көннәрендә җыеп алынган уңыштан ясалган банка кайнатма, салатлар, башка төрле тәм-томнарны һәр авыл җирлеге дә бай ассортиментта тәкъдим итте. Үзебездә җитештерелгән авыл хуҗалык продукцияләре, ит тә бар, сөт тә бар. Баллар күп төрле ассортиментта, шулай ук балык, жирна фураж, борчак та бар, арпа да бар, будай да бар, бөтенесе дә
Kimler satılıyor bütün evde var. Şu anda bana bu birinci yarmarka kişiler de hala tege bik bile bitirmeyeyim şıkıp bitmeyeyim de bozun endi bu yarmarkalar kadar pastayanlığa atna sayın bulmasa da iki atnağa bir başlanıp gitti. Yarmarkaların kütüp oluşu olak şimdi çok. Satışlar çok. Satıp alışlar da ekranlar yılalar. Ona bizim tüven tanı oluşlarından da çıkışlar var. Ona özünde hele Allah verse bana kildim. Akkoyu evinde yaşasam da balık alırlar deyip duram. Bunda yarmarkalar kirek. Kişi özüne kirek bollar, balık, nindi tovar var barsında kireklesin çıkıp alalar. Мөсимдәге ярминкәләр һәр вакытта да халыкны бер йодрыкка туплый, сатудагы продукцияга тел теш тидерерлек түгел. Халык ихтыяҗын тулысынча канәгатьләндерерлек азык-төлек тә, кием-салым, көнкүреш товарлары да бар. Үзебезнең мөсим сатучылары белән Чаллы, Түбән Кама шәһәрләреннән, Сорман, Җәлилдән дә килгәннәр иде. Мин үзем төп көрәш башнакы, Сим районында дигәндә, Сорман ягында кияүдә. Умарталарны без үрнәктә тотабыз. Һәр вакыт ярминкәләргә киләбез. Аллаһка шөкер. Балалар яхшы үтә. Быелгы елны бик әз булса да, бик яхшы бара. Һәр вакыт шулай ярминкәләрне үткәреп торсыннар. Ярминкә әйбәт әйбәт. Менә алга чыккан сөт, кеше күп, но сөт җитмәде миңа. Искиткеч бай ярминкә оештырылган. Алып безне куандыручы хезмәтчәннәргә дә, оештыручыларга да зур рәхмәт. Без үзебез килдек Ольгиннан. Той килдем гае бик яхшы иде теге юлы. Шуңа килгәндә булмады инде. Ярминкәгә килүчеләрне Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йорты үз эшчәннәре сәламләде. Мөсимнең үзәк урамы ярминкә беткәнче җыр моңга күмелеп утырды. Шунысы сөенечле халык өчен продукция кулай бәядән тәкъдим ителде. Мал ите, бал, май сатылган сәүдә нокталарынан халык өзелмәде. Җылы коймак белән кайнар шәйдән исә теләгән һәркем авыз итә алды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөсим телевидениесе. Республикабызда җирлекләрнең үсешенә, халыкның тормыш көнкүрешен яхшыртуга ярдәм итүче күп төрле программалар эшли һәм бәйгеләр үткәрелеп тора. Шундыйларның берсе авыл җирлекләренә грантлар бирү буенча республика бәйгесе. Баланлы, Вәрәшбаш һәм Түбән Тагын авыл җирлекләре откан грантлар хакында тулырак безнең иҗат төркеме белеште. Финанс күләме 2 миллион сум тәшкил итүче грантны алу эш авыл җирлегендә дә күп мәсьәләләрне хәл итәргә ярдәм иткән. Баланны авыл җирлегенең Шуганка авылында урнашкан күп функцияле үзәкнең түбәсен яңартуга керешкәннәр. Биредә балалар бакчасы, почта бүлеге, медпункт һәм авыл клубы эшләп килә. Төзекләндерү эшләрен яшелләндерү һәм төзекләндерү оешмасы эшләре башкара. Шушы зданиянең без түбәсен алыштырырга булдык шушы акчага. Бу эшне Мукбио оешмасы башкара. Инде эш күп калмады. Алла берсә, берәр атнадан инде эшләп бетерерләр дә. Вәрәшбаш һәм Түбән Тагын авыл җирлекләре Беларус тракторы алуга ирешкәннәр. Территорияны чистарту, юлларны карау, юл буйларын шабу кебек эшләрнең һәркайсына трактор кирәк. Авыл җирлекләренә күптән кирәк булган трактор алу җирлек эшчәнлеген алып баруда зур ярдәм булачак ди җирлек башлыклары. Авылда яшәгәчтән нәрсәгә эшләргә тотынсаң да иң мөһиме менә шул техника кайтып кала бит инде. Без моңа инде шәхси эшмәкәрләргә агрофирма җитәкчелегенә мөрәҗәгать итә идек техник кирәк булганда. Инде киләчәктә шушы трактор белән авылыбызда эшләнәсе барлык эшләрне дә шушы техник ярдәм эшләрбез дип өметләнәм. Бу трактор отының да уңаяклары бардыр дип беләм. Авыл җирлегендә тракторсыз күз алдына китереп булмый тормышны. Юл кырларын чабу дисәң, кыш көне кар үтерү, тыкрыклар, зияратларга юл ачулар, алар барсы да трактор ярдәме белән эшли бит инде. Шуңа ул тракторның файдасын күрәбез дип уйлыйм, киләчәктә дә Алла берсә авылыбызга тракторның файдасы тисен Ходаем. Шуннан да бүген авыл җирлегендә күп очракта техника табуы да алып проблема булып кала. Бер бинаны төзекләндерү өчен дә финанс мөмкинлеген булу кирәк. Республикабызда эшләп килүче бәйгеләр, грантлар булу шушы мәсьәләләрне хәл итәргә ярдәм итә. Без дә үз чиратыбызда аларның дәвамлы булуын телибез. Фәрдә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган атнада район башлыгы мәктәп укучылары белән очрашты. Алары безнең киләчәгебез булачак сайлаучылар. Очрашу да шушы максаттан оештырылды. Тулырак Римма Авзалова репортажында.
Еш сайлаушы көне очрашу шулды исем астында үтте. Район башлыгы һәм аның урынбасары укучыларга сайлауларның әһәмияте һәм тәртибе турында сөйләде. Сайлауларда катнашуның мөһимлеге ассызыкланды. Территориаль сайлау комиссиясе хезмәткәрләре укучыларга значоклар таратты. Бүген биредә яшь сайлаучылар көне уңаеннан 11-нче сыйныф укучылары белән очрашу үтә. Бу әлбәттә яшьләребезнең киләчәгенә зур йогынты ясар дип әйтәсем килә. Дәүләт сәясәтендә дөрес, аңлы рәвештә үзләренең уй-фикерләрен җиткерә алучы, илебезгә тугры калучы яшь буынны тәрбияләүдә ышанычлы адым. Мин бер үзем нәрсә эшли алам, минем тавыш бернинди әһәмияте дә юк дип уйламасыннар өчен, һәрбер тавышның нинди файдалы, бүтән гаилә белән барып сайлауларда катнашабыз икәнен сөйләдем. Чөнки һәрбер тормыш ул шундый сайлаулардан тора. Һәм инде син һәрвакыт дөрес карар кабул итәр өчен, дөрес юлдан барыр өчен ул сайлауны ясый белергә менә шул вакыттан ук өйрәнергә кирәк. Киләсе елда узачак Россия Федерациясе президентын сайлауларда Татарстаннан 86 мең яшь сайлаучы катнаша. Бу барлык сайлаучыларның 3% дигән сүз. Районда 300дән артык егет һәм кыз сайлауларда беренче тапкыр катнашачак. Без бүген район башлыгы Альберт Робертович белән очрашуда булдык. Ул безгә сайлауларның әһәмияте турында сөйләде. Миндә үземә 18 яшь тулгач, әлеге сайлауларда катнашуны бик җаваплы эш дип уйлыйм. Һәм һәр кешенең тавышы бик мөһим, чөнки без үзебезнең киләчәгебезне үзебез төзибез. Сегодня нам объясняли то, что проходят выборы, и в выборах важен голос каждого человека. Депутат булыр идем, чөнки мин халыкка булышырга әзер һәм кеше белән эшләргә яратам. Кешенең проблемасын тыңлап, аңа булышырга һәм ярдәм итәргә яратам. Укучылар район яшьләренең тормышы һәм Акрок фестивале турында видеороликта карады. Соңыннан ремонтланган мизгел яшьләр үзәгендә экскурсия булды. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. Бу атнада Муслимгә эш визиты белән кадрлар резервы проекты вәкилләре килде. Кадрлар резервы республиканың идарә итү потенциалын үстерү максатын күздә тотучы проект. Анда катнашу өчен Татарстанның иң яхшы идарәчеләре сайлап алына. Ел дәвамында резервчылар республика муниципалитетларында һәм предприятиеләрендә стажировка программасында катнаша. Булат Габдрахманов, Илнур Насретдинов, Эмилия Хакимуллина 3 көн буена яңа тәҗрибә туплыйлар һәм аннан тыш үзләре дә Муслим районын төрле өлкәләрдә үстерүче проектлар тәкъдим итәргә тиеш булалар. Ярак елны якын итеп килгәнсез икән безгә. Белгечләр район үзәгенең мәгариф учреждениеларында кунак булды. Миләшкәй балалар бакчасындагы метеоүзәктә бүгенге һава торышы турында мәгълүматлар алганнан соң идарәчеләр бакчаның интерактив җиһазлар белән тулыландырылган залына үтте. Тәрбияләнүчеләр хәрефләрне тануда, сүзләр төзүдә осталыкларын күрсәтте. Предмет исеме дөрес язылса, әлеге предметта яки зат җанлана тавыш бирә. Сүз хаталы булса, ясалма интеллект тагын бер кат уйларга киңәш итә. Әлеге әсбаплар белән танышу өлкәннәрдә дә зур кызыксыну уятты. Җайланма ярдәмендә хәрәкәтле уеннар уйнарга мөмкин. Шушы мөмкинлектән кулланып, кунаклар җиһазларын сынап карый алды. Муслим лицейында узачак укучылар үзләресе сайлауларына багышланган акциядә катнашу мөмкинлеге тудырылды. Чара кысаларында алдынгылар хәрәкәт активистлары булачак президентка юллап хат язарга тәкъдим итте. Кунаклар үзләренең киңәшләре, теләкләре тулы конвертларны почта тартмасына салды. Аннан тыш, 1-нче сыйныф укучыларына багышланган маршировка сәгате дәресендә укучылар да, кадрлар резервы проекты вәкилләре дә маршировка стерләренә төшенде. Идарәчеләр Муслим гимназиясе укучылары әзерләгән QR-кодлар проекты белән танышты. Әлеге проект кысаларында укучылар Муслимның истәлекле урыннары турында мәгълүматлар тупланган видео язмаларны интернет челтәрләренә урнаштыра. Видеоларга бәйләнгән QR-кодларны Муслим буйлап урнаштырырга планлаштырыла. Әлеге видеоларны карау өчен смартфонны QR-кодка юнәлтергә кирәк. Шушы усул белән сез телефон аша Муслим буенча сәяхәт итә аласыз. Видно, что есть любовь у жителей к району, муслимле, без муслимляр. Это очень правильное направление. Очень много реализованных проектов, очень много проектов, которые хотят реализовать, которые реально востребованы. Я вот посетили мою гимназию, посетили детский сад, были у главы администрации на планерке утреннем. Видно, что
глаза горят, видно, что огромное желание есть. На самом деле прекрасное впечатление. В Мусульманском районе я в первый раз и выбрала эту командировку, потому что очень тепло отношусь к вашему главе. Мы с ним работали по ряду направлений. Я отвечаю за социальные сети, за медиа, за работу с информационными рисками. И мне хотелось посмотреть ту землю, где непосредственно он руководит. Müslim gimnaziyasi o'quvchilari tez o'quv ko'nikmalarini o'rganuvda da yuqori natijalar ko'rsatdi. Yigit qizlar ellik ustaliqni o'zlashtiruv uchun qo'llangan ko'nikmalarni ko'rsatdi. Idorachilar da o'zlarini turli ustaliqlarga tekshirdi. O'qituvchilar taqdim etgan birimlarni ishladi. Ramila Salamova, Dinar Nuriddinov, Muslim televideniyesi. O'sib borishi sentyabr oyining birinchi otnasi гадәттә фаҗиганы искә ала торган вакыт. Беслан шәһәрендә 2004 елның 1-3 сентябрьләрендә булган хәлне күпләр хәтерлидер. Белем көнендә булган террорчылык актында 394 кеше, шулардан 180 балалар һәлак була. Әлеге вакыйгага бәйле рәвештә 3 сентябрьдә терроризмга каршы көрәштә бердәмлек көне билгеләп үтелә. Район үзәгендә әлеге вакыйга истәлегенә үткән чарадан Наилә Салахова репортажы. Мөслим йөрәге скверында тормыш тамчысы акциясы үтте. Анда район үзәгендәге мәктәпләрнең 7-11 сыйныф укучылары катнашты. Беслан фаҗигасы курбаннарын 1 минутлык тынлык белән искә алганнан соң район башлыгы укучыларга теләкләрен җиткерде. Нәрсә генә булмасын, кем генә котыртмасын, дуслармы, читтән килепме, интернеттанмы, башта башыгыз белән уйлагыз. Бу шулаймы, юкмы? Ак ул һәр вакыт ак, кара ул кара. Һәм сез бер генә әйберне өйрәнергә тиеш мәктәптә. Дөреслекне эзләп таба алырга өйрәнергә тиеш. İçtimai Совет рәисе Рушад Солтанов акцияның әһмиятен аңлатты. Әфган сугышы ветераны Алмаз Солтанов төрле урыннарда калдырылган телефон, сумка, сәгать кебек әсбапларга, шикле предметларга тимәскә, алар хакында тиешле органнарга хәбәр итәргә чакырды. Район башлыгының коррупцияга каршы сәясәт буенча ярдәмчесе Наил Бадреттинов интернет челтәрләрендә сак булырга, төрле чакыруларга кушылмаска, шикле төркемнәрдә теркәлмәскә өндәде. Кызганычка каршы бүгенге көндә интернет челтәрләрендә барырга килә торган информациялар кайбер вакытны бик тискәре җыгынты ясарга мөмкин. Тискәре вакыйгалар булмасын өчен ата-аналарга да әйтәсе килә, балаларга игътибарлы булыйк. Аларның интернетта нәрсә белән кызыксынганын карап белеп торыйк. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина бу чараның балаларның аңын үстерү, тәрбияләр өчен оештырылганын ассызыклады. Әлбәттә, иң беренче чиратта менә шушындый фаҗигаләр кабатланмасын өчен балаларның аңын үстерер өчен, тәрбияләр өчен оештырыла. Бик кызганыч, аяныч, 185 баланың һәлак булуы безнең өчен дә зур тәртирәнү. Бүген Мөслим йөрәге скверында үткән чара кирәк, чөнки бала һәм өлкәннәр терроризмга каршы булырга тиешләр, уяу булырга, Беслан фаҗигасын кабатламаска. Акция язагында 3 көн буе тоткынлыкта бер тамчы суга тилмергән балалар һәм өлкәннәрне искә алып, агачларга су сибү оештырылды. Наилә Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Иҗат белән бәйле тагын бер чараны искә алык. Түгәрәк уен Бөтен Россия фольклор фестивале кысаларында җирлегебез күрше республикадан килгән кунакларны кабул итте. Башкортстаннан килгән сәнгать сөючеләр Муслим белән танышты, эчтәлекле чыгышларын тәкъдим итте. Башкортстан Республикасыннан килгән иҗат коллективлары вәкилләрен Муслим тугайлары халык фольклоры ансамбле каршы алды. Кунакларга Муслим белән танышу мөмкинлеге дә тудырылды. Сабантуй паркы туган якны өйрәнү музее буенча үткән экскурсиядан кунаклар канатланып кайтты. Муслимгә кунакка килдек һәм ушыбыз китеп аптырап, карап йөрибез әле, бик матур, бик бай район һәм бай балай матурлыгы белән генә түгел, халкының да матурлыгы. Әйбәт итеп безне каршы алдылар. Матур җырлар җырлап, аннан безне экскурсияларга алып киттеләр. Экскурсиялар бик шәп булды. Мәчетне дә карадык, Сабантуй урыннарын да карадык. Шул кадәр барлык җирләр матур итеп оештырылган. Чисталык, пөхтәлек күренеп тора, бик тырыш халык яши Мөслим авылында. Кич Муслим мәдәният йорты сәхнәсендә 15-нче түгәрәк уен Бөтен Россия татар фольклоры фестиваленең зона туры үтте. Әлеге чара кысаларында Хәзинә таләнчылар халык ансамбле, Җидегән чишмә ансамбле һәм Милли аваз татар халык вокаль ансамбле иҗат коллективлары тамашачыларны үзләренә җәлеп итте. Дөрес сүзләр сөйләп алам.
Ялганны Худай сөймей. Сәхнәдә сәнгать сөючеләр җыр-биюләр, милли йолалары чыгышкан күренешләр тәкъдим итте. Алар гына түгел, кечкенә җанатарлар да кичәдән канәгать калды. Рамилә Сәләмова, Динар Нурдинов, Муслим телевидениесе. Сезне игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рамилә Сәләмова сезнең белән саубулашам. Алда сезне иманыбызга кайтык тапшыру көтә. Исән-имин булыгыз.